إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم بلغ رسالة ودى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Бөтен мактауларга лаеклы булган Аллаһ Тәгаләне биеклибез, зурлыйбыз. Аңа бөтен хәмд сәнәләрне әйтәбез. Бөтен гыйбадәтләребезне аңа тапшырабыз. Аллаһ Тәгалә безгә биргән нигъмәтләрне аңа шөкер итәбез. Һәм шәһәд бирәбез чынлыкта Аллаһтан лаеклы рәвештә гыйбадәт кылына торган зат юк. Иллә мәр Раббыбыз гына. Иллә мәгәр безне тәрбияләүче, ризыкландыручы, идара итүче, барлыкка китерүче Раббыбыз гына бөтен гыйбадәтләргә лаеклы һәм аңа бернинди дә тиңдәшлекләр юк. Һәм шәһәд бирәм, чынлыкта Мухәммәд дигән кеше, ул Аллаһ Тәгаләнең илчесе, аның пәйгамбәре, аның сөекле колы. Соңыннан соң, кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз һәм шөкер итегез, Аллаһ Тәгалә сезгә биргән нигъмәтләргә бигрәк тә шөкер итегез. Аллаһ Тәгалә сезгә ислам нигъмәтен биргәненә һәм инде Аллаһ Тәгалә сезгә Мухәммәдне пәйгамбәр итеп җибәргәнгә. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә: Инна a'тайнакал кәүсәр, фасалли ли раббика унхар, инна шани'ака хуал абтар. Чынлыкта без сиңа, эй Аллаһның илчесе, сиңа кәүсәрне бирдек. Кәүсәрне тәфсир галимнәре әйтәләр, бу җәннәттәге бер елга. Ә кайбер тәфсир галимнәре әйтәләр, Кәүсәр ул пәйгамбәребезгә биргән бер сулык. Кыямәт көндә су булачак, хауд булачак, яки елга дип әйтикме, пәйгамбәребезгә шушы су бирелә. Әгәр дә кеше аннан су эчсә, татып караса суын, инде аның бер кайчан да тамагы кипмәячәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең өммәтенә хәбәр бирә. Менә шушында без бергә-бергә очрашырбыз дип, үзенең өммәтен шатландыра. Һәм бер хәдистә килә ничек? Бу хәдис Мөслим сөннәт җыентыгында Бу Хурайрадан килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер вакытны каберстанга бара, ягъни зиратка бара, аннары соң әйтә: "Сәлам булсын сезгә, мөминнәр! Һәм Аллаһ Тәгалә кайчан тели, без сезгә тоташачакбыз. Без сездә сезнең белән бергә булачакбыз менә бу урында." Һәм аннары әйтә пәйгамбәребез: "Эх, мин бик теләр идем, ди, үземнең кардәшләрем белән очрашырга." Пәйгамбәребез әйтә, без дә хәзер сезгә ирешәчәкбез, ягъни без дә хәзер үлеп, сезнең белән кабер әһелләре белән бергә булачакбыз дип пәйгамбәребез әйтә һәм аннан соң әйтә, эх, теләр идем мин ди, дөнья тормышында ук теләр идем үземнең кардәшләрем белән очрашырга. Шуннан соң сахабәләр әйттеләр, эй Аллаһның илчесе, әллә без синең Кардәшләрем түгелме? Һәм шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, "Антум асхаби, сез бит минем сахабәләрем, ә минем кардәшләрем әле алар килмәделәр" ди. Әле алар юк әле ди. Икенче риваятьләрдә килә, ул минем кардәшләрем, мине күрмичә миңа ышанучылар, мине күрмичә миңа иярүчеләр, минем сүзләремә ышанучылар һәм мине яратучылар. Пәйгамбәребез әйтә, мин үземнең Кардәшләремне кыямәт көндә очрашачакмын һәм алар белән минем тизрәк очрашасы килә. Алар белән тизрәк очрашасы килә үземнең кардәшләрем белән. Аннан соң сахабалар әйтә, ничек син алар таныйсың, син бит аларны күрмәдең, ничек син аны таный аласың кыямәт көнендә? Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, "Раайта лау анна раҗулан лаху хайл." Уйлап карагыз ди, әгәр дә бер кешедә, бер хуҗада бер Төрле төстә атлар бар, әмма шул атлар арасында бер аты бар, инде ул хур мухаҗҗәлә, аның башында ап-ак җон йолдыз шикелле, һәм инде дүрт тәпие дә ак. Һәм менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи сорау бирә, менә шушылай иттереп, хуҗасы танырмы башка атлар арасыннан? Калу бәлә, сахабәләр әйтте, әйе, шулай ди. Шуннан соң әйтә, минем кардәшләрем нәкъ шушылай булачаклар, аларның Тәһарәт алган эзләреннән шундый ап-ак төс ялтырап тора торган булачак. Менә шушылай иттереп мин аларны танырмын да һәм үземнең суымымда аларны каршы алырмын, үземә чакырырмын һәм үземнең суымнан аларга эчертермен. Шулай иттереп Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна агтайнакал кәүсәр, чынлыкта без сиңа кәүсәрне бирдек. Фасалли ли раббика ванхар." Аллаһ Тәгалә шөкер итү йөзеннән Аллаһ Тәгаләгә намазларыңны укы, Аллаһ ризалыгы өчен генә, Аллаһ өчен генә һәм корбаныңны чал. Инна шәника хул абтар. Һәм чынлыкта сине яратмаганнар, сине күрә алмаганнар, сине дошман тотканнары, менә алар инде киләчәксез. Менә аларның инде нәселе өзелүче һәм аларны беркем дә искә төшермәячәкләр. Бу аятның иңү сәбәбе тәфсир галимнәре әйтәләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бер малае үлгәч, кәферләр шатланышып, шатлануыннан туя алмыйча сүзләр тарата башладылар. Менә Мухаммадның нәселе өзелә, Мухаммадның нәселе өзелгәч, Аның балалары булмагач, оныклары булмагач, аны искә төшерерлек кешеләр дә калмаячак һәм шулай итеп ул юкка чыгачак, аны беркем дә бар дип тә белмәячәк. Ләкин Аллаһ Тәгалә аларның сүзләренә каршы чыгып әйтә, юк. Менә кем Мухаммадны яратмый, кем аңа каршы чыга, бәлкем аларның сүзләре, бәлкем аларның исемнәре юкка чыгачак һәм аларны беркем дә белмәячәк. Әмма Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне киресенчә Күтәрә, әләм нашрах ләк садрак, ва рафана ләкә зикрак. Әллә без синең исемеңне күтәрмәдекме дип Аллаһ Тәгалә әйтә үзенең сөекле пәйгамбәренә. Әгәр дә карасак, җир өстендә күпме миллиардтан булган мөселман бар. Миллиардтан артык мөселман бар. Һәм алар карагыз, Берсе генә көнә ничә мәртәбә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә салават төшерә, салават әйтә, намазда укыгандамы, э, азанны әйткәндәме, азанны ишеткәндәме, һәр вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм искә төшереп аңа салаватлар, сәламнәр әйтәләр. Әле бит әле бу хәзерге заманда ә бит әле 14 гасыр буе шушы кабатланыла, шушы кабатлана һәм менә Аллаһ Тәгалә ничек Пәйгамбәребезне күтәрә һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең исеме ничек күтәрелгән. Хәтта кәферләр дә моның белән килешә. Хәтта кәферләр дә моның белән килешә. Күпме китаплар язылар, кәферләр җир өстендә иң танылган кешеләр алар кемнәр? Һәм иң беренче булып урында кемне кем тора? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Хәтта ул кәферләр пәйгамбәребезне куярга теләмәсәләр дә, аның белән килешергә теләмәсәләр дә, барыбер дә, барыбер дә беренче урынга куялар пәйгамбәребезне. Хәтта үзләре христиан булса да, яһүд булсалар да, Христиан булгач бит инде беренче булып Гайсә галәйһиссәламне беренче урынга утыртырга кирәк. Әмма ләкин алар пәйгамбәребезнең тормыш юлына карап, гаҗәпләнеп һәм хәзерге вакытта ничек ул таралган, ничек аны пәйгамбәребезне хөрмәт итәләр, зур итеп күрәләр мөселманнар һәм шулай иттереп аны беренче дәрәҗәгә куялар. Һәм инде көнләшүләренә нишләргә белмиләр бу кәферләр. Һәм шуңа да ни кызганыч, Хәзерге көннәрдә инде бу әйбер бик таралды, мөшрикләрдән, кәферләрдән, мунафиклардан пәйгамбәребезнең хакын төшерәләр һәм инде аңа күпме ялган сүзләр әйтәләр һәм аңа ялган эшләрне тагалар һәм инде аның турында ямьсез сурәтләр төшерәләр, төрле-төрле ямьсез, ярамаган, кабахәт Сурәтләр ясап, аны дөньяга таратып, шушындый кабахәт эшне эшлиләр хәзерге вакытта. Бу, әлбәттә, бер дә гаҗәеп әйбер түгел, ягъни бу яңа әйбер түгел, кардәшләр. Бу яңа әйбер түгел. Моңа хәтле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм күпме интектерделәр, күпме аңа теләсә нәрсә әйтмәделәр. Ничек Аллаһ Тәгалә Коръәндә хәбәр бирә, хәбәр бирә. Аңа әйттеләр, син шагыйрь, син сихерче, син мәҗнүн, син ычкынган, син акылсыз һәм теләсә нәрсә сүз әйт, алай гына теләсә нәрсә әйтү генә түгел, бәлкем аны күпме мәртәбә үтерергә тырышканнар. Һәм бу кәферләр ягыннан яңа әйбер түгел. Бу кәферләр ягыннан яңа әйбер түгел, моңа гаҗәпләнеп утырасы әйбер түгел, чөнки бу аларның гадәтләреннән. Әй, ә ни өчен соң алар шул хәтле пәйгамбәребезне дошман итеп күрәләр? Әллә пәйгамбәребез аларга берәр начар сүз әйттеме? Әллә аларга зыян тигездеме? Юк. Пәйгамбәребезне сөймәделәр бер әйбер өчен, ә ул ла илаһ иллаллаһ өчен. Аллаһ Тәгалә хәбәр бирә: "Әҗәлел алихата илаһу вахида, инна хаза ла шәйн уҗаб." Мөшрикләр, кәферләр әйттеләр, нәрсә бу ир кеше? Мөхәммәд турында әйтәләр, бөтен илаһләребезне сызып атып бер бер Аллаһ калдырмакчы булалармы? Чынлыкта бу бик тә гаҗәеп әйбер, ягъни бик тә бу акылга сыймый торган әйбер, бу нормальный әйбер түгел. Ягъни бу кәферләр ягыннан, мөшрикләр ягыннан. Һәм карагыз, кәферләр ягыннан, пәйгамбәребезнең дошман күрше ягыннан аларның инде бу гадәтләре булып тора. Чөнки бүтән әйбер эшли алмыйлар. Бөтен әйбер эшли алмыйлар, һәм шушы иттереп алар үзләренең телләрен озынайталар. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм һәм алар моны эшлиләр ни яктан, ни сәбәптән? Көнләшү ягыннан, яратмау ягыннан. Түзә алмыйлар бу пәйгамбәребезне һәм мөселманнарны. Һәм шундый эшләр белән пәйгамбәребезне дәрәҗәсен төшерергә җыеналар һәм шулай иттереп мөселманнардан көлергә маташалар. Мөселман кешегә нишләргә соң шушы вакытта? Менә шушындый хәлләр килеп чыга, шушындый әйберләр эшлиләр пәйгамбәребез белән. Һәм ваҗиб булып тора мөселманнарга, алар сабыр булсыннар бу эштә. Әйе, рәхәт түгел. Әйе, күңелгә рәхәт түгел бу. Синең иң яраткан затыңны, Аллаһтан соң, булган иң яраткан затыңны мыскыллыйлар. Төрле ярамаган, гел акылга сыймый торган сурәтләр белән, сыйфатлар белән сыйфатлыйлар. Әлбәттә, бер мөселман йөрәгенә бушамый. Ләкин сабыр булырга кирәк һәм кирәкмәгән алар начарлык эшли дип, безгә начарлык эшләргә кирәк түгел, безгә чикне үтәргә кирәк түгел. Пәйгамбәребезгә дә шундый сүзләр әйттеләр бит. Пәйгамбәребезгә теләсә нәрсә әйттеләр, һәм сәхабәләр күрделәр бит. Күреп тордылар моны. Нишләделәр соң пәйгамбәребез? Нишләде соң пәйгамбәребез һәм нишләде соң сәхабәләр? Карыйк тормыш юлларына. Нишләделәр алар? Әй, алар кычкырып йөрделәрме? Яки кәферләрнең өйләрен яндырдылармы? Яки демонстрация чыгып, плакатлар күтәреп, урамга чыктылармы? Нишләделәр соң? Карыйк. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу бу инде билгеле инде. Билгеле. Пәйгамбәребез саллаллаһу һәм сахабәләр бу эшләргә алар түзделәр, сабыр иттеләр. Ә ни өчен сабыр иттеләр соң? Чөнки аларның хуҗасы булган Аллаһ Тәгалә үзе әмер кыла. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фасда бима ту'мар варид анил мушрикин инна кафайнака мустазиин." Сабыр бул, сиңа әмер ителгән әйбердә. Сабыр бул, ий Аллаһның илчесе. Сиңа нәрсә әмер ителгән булса, шушы әйбердә сабыр бул. Һәм мөшрикләрдән башларыңны бор. Һәм Аллаһ Тәгалә җитә. Сиңа Аллаһның диненнән көлүчеләрдән. Ягъни Аллаһ Тәгалә үзе аларны хөкем итәчәк. Аллаһ Тәгалә үзе алар аларны үз урынына утыртачак. Аллаһ Тәгалә үзе үзенең хикмәте белән күпме газапка лаеклы булса, Аллаһ Тәгалә аларга газабын ирештерәчәк, аның турында кайгырмады. Аның турында кайгырма аларның хәлләре турында. Аллаһ Тәгалә үзе алар белән эшен эшләячәк. Ләкин сиңа әмер кылган эшеңне эшлә. Син сабыр бул, Аллаһ Тәгалә сиңа әмер кылган әйбердә һәм мөшрикләрдән ерак бул, мөшрикләрдән башыңны бор. Менә шушылай иттереп Аллаһ Тәгалә үзенең пәйгамбәренә һәм үзенең өммәтенә әмер кыла сабыр булуда. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Һәм аның сәхабәләре мөшрикләрдән килгән сүз белән булсын, фигыль белән булсынмы, булган авырлыкларны алар күтәрделәр, сабыр иттеләр. Әйе, пәйгамбәребезгә әлбәттә бу әйбер ошамады. Әлбәттә ошамады һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бик тә кайгырды. Ул кәферләрнең хаклыкны кабул итмәүдә Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи теләде аларның ислам диненә керүенә, аларга теләде җәннәтне һәм теләде аларны җәһәннәмнән коткаруны. Менә шулай итеп Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи алар өчен курыккан. Аларның зыяннан курыкмаган, ләкин курыккан алар өчен. Аллаһ Тәгалә инде үзенең пәйгамбәрен, үзенең пәйгамбәрен юатып, нәсихәтли һәм әйтә: "Ләалләкә бахун нәфсәкә әллә якуну муъминин." Мөмкиндер син үзеңнең нәфсеңә борчыйсыңдыр. Ягъни борчытасыңдыр үзеңне алар иман китермәүлектән. Алар иман китермиләр дип үзеңне борчыйсыңдыр дип Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә. Аннары соң әйтә, икенче аятендә: "Фәләалләкә бахун нәфсәкә аля аҫарихим иллям юъмину бихазал хадиси асафа." Син үзеңнең нәфсеңе борчыйсың, аларның әсәрләренә карап, алар иман китермәйчә, төрле-төрле ямьсез эшләр эшләү сәбәпле, көферлекләр эшләү сәбәпле, син инде үзеңне борчыйсың. Һәм әйтә Аллаһ Тәгалә икенче аятендә: "Фәлә тәсә аля каумил кафирин." Син кәферләргә борчылма. Аларның көферлекләренең, аларның көферлекләренә, бозыклыкларына ашкынган кәферләрнең хәлләренә борчылма, дип Аллаһ Тәгалә үзенең пәйгамбәрен юата. Борчылма алар өчен, чөнки алар бит үз-үзләрен, үз-үзләренә шушы юлны сайладылар. һәм үзләрен һәлак итүчеләр. Аллаһ Тәгалә аларга һидаят бирмәде. Ни өчен бирмәде соң? Чөнки алар үзләре теләмәделәр бу һидаятне. Һәм Аллаһ Тәгалә күбрәк белүче, кем лаеклы һидаяткә, кем лаеклы җәннәткә, ә кем лаеклы җәһәннәмгә, һәм Аллаһ Тәгалә үзенең хикмәте белән шулай иттереп хөкем кыла кешеләр өстеннән. Ә ничек хөкем кыла? Аллаһ Тәгалә башта аларга ихтыяр бирә. Менә сезгә ике юл, пәйгамбәр юлы һәм инде шайтан юлы. Кешегә ихтыяр бирә, сайла, сайла, җәннәткә кер дип Аллаһ Тәгалә күп аятьләрдә әйтә, керегез минем юлыма, керегез, сайлагыз Аллаһның юлы. Ләкин бу кешеләр Ләкин бу кешеләр юк, Аллаһның динен сайламадылар, үзләренә хәерлекне сайламадылар, бәлки сайладылар көферлекне һәм Аллаһ Тәгалә аларның сайлаган фикерләрен үзләренә калдырды. Ярар алайса, үзегезгә шушы юлны сайласагыз, алайса сез үзегезгә үзегез урынны әзерләдегез һәм сез чынлап та бу урынга җәһәннәм утына үзегез лаеклы дип Аллаһ Тәгалә инде аларга һидәят бирмәде һәм инде шушы бозыклыкларында калдырды. Һәм бу һидәят, белез, кардәшләрем, беркемнең кулында түгел, Аллаһның кулында. Ничек Аллаһ Тәгалә әйтә пәйгамбәребезгә: "Иннәкә ла тәһди ман әхбәб, вәләкинна Аллаһ яһди ман яша, ва һуа әгъләмул бил муһтадин." Чынлыкта, ий Аллаһның илчесе, син яраткан кешеләреңне туры юлга күндермисең, ләкин Аллаһ Тәгалә кемне тели шуны туры юлга күндерә, һәм ул иң каты белүче, кем туры юлга лаеклы. Шулай иттереп, Аллаһ Тәгалә әмер кыла пәйгамбәребезгә, үзеңнең эшеңне эшлә, мөшрикләрдән аерыл һәм алар өчен кайгырма. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәиннәмә алейкәл бәла", чынлыкта синең өстеңдә җиткерү генә. Сиңа йөкләнелгән, ий Аллаһның илчесе, Аллаһның аятларын җиткер, Аллаһның юлын җиткер, менә сиңа йөкләнелгән әйбер шушы. Ва алейна хисаб. Ә безнең өстебездә хисаплау. Тагы икенче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна иләйна иябахум, сумма инна алейна хисабахум." Чынлыкта алар безгә кире әйләнеп кайтачаклар һәм аннан соң без аларны хисап кылачакбыз. Әйе, менә шулай иттереп пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм алар өчен җаваплы түгел. Аларның туры юлына басалармы, басмыйлармы? Пәйгамбәребез Алар өчен җаваплы түгел, әмма җаваплы булды Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә аларга динне җиткерү. Менә шулай итеп, кардәшләрем, без белдек Пәйгамбәребезнең юлын. Пәйгамбәребезнең юлын ул сабыр булды һәм Аллаһның динен җиткерде. Мөшрикләрдән ерак булды. Ага, әмма кайчан мөшрикләр кабул итмәгәч, пәйгамбәребездән көлгәч, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аларның уены белән уйнамады. Кәферләрнең уены белән уйнамады. Аларга каршы чыгып, үзеннән демонстрацияләр ясап, үзеннән төрле эшләр эшләмәде. Сүз дә юк, без пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яратабыз. Һәм пәйгамбәребезгә теләсә нәрсә әйтәләр икән, без аны пәйгамбәребез якларга тиешбез. Монда бернинди шик тә юк. Чөнки ничек син үзеңне яраткан затыңны, әһлеңне саклыйсың бит, аларга бер сүз кеше сүз әйтмәсен, аларга кеше һөҗүм кылмасын, аларны кеше таламасын, син җаның тәне белән моның моның белән көрәшәсең һәм үзеңнең яраткан кешеләреңне саклыйсың. Ә бит яраткан кешеләрдән тагы да яратканрак затыбыз бар. Ә ул пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм һәм без, эй мусульманнар, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне якларга тиешбез. Аның дәрәҗәсенә тел-теш тигездертергә тиеш түгелбез. Әмма ничек була соң ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яклау? Ничек була ул? Ул була гыйлем аркылы. Ул була шулай, ничек сәхабәләр якладылар пәйгамбәребезне? Үрнәк иттереп безгә күрсәтте Аллаһ Тәгалә сәхабәләрне. Карагыз, ничек сәхабәләр якладылар пәйгамбәребезне, ничек? Мәккә чорында ничек якладылар? Мәдинә чорында ничек якладылар? Мәккә чорында якладылар гыйлем белән, дәгъват белән. Күпме булдыралар якладылар, әмма Мәдинәгә күчкәч, кайчан дәүләт булгач, анда әмирлек булгач, пәйгамбәребезне якладылар кылыч белән. Менә бу инде сәхабәләрнең юллары шушылай булды. Һәм ничек без әйттек, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яклау була хөҗҗәт белән, дәлилләр белән, гыйлем белән. Әмма якланылмый Пәйгамбәребезне төрле-төрле ярамаган эшләр белән, кырыслык белән, кычкыру белән, акыру белән, ямьсез сүзләр әйтү белән, посольстволарны яндырулар белән, кәферләргә каршы чыгам дип, төрле-төрле демонстрацияләр оештырып, Әлбәттә, бу болай эшләнә торган әйбер түгел. Һәм без моны, без моннан бу әйберләрдән, бу әйберләрдән ерак булырга тиешбез. Һәм кәферләр бу эшне эшләгәндә, кәферләр бу эшне эшләгәндә, әлбәттә, алар беләләр, кайчан без Мухаммадның сүрәтләрен, ямьсез сүрәтләрен ясаганда, алар үзләре тәк тә беләләр, без Мухаммадка бер зыян тигезә алмыйбыз. Чөнки Мухаммад үлгән бит. Нәрсә зыян тигезә аласың? Аның турында төрле-төрле ямьсез, ярамаган сүрәтләр ясап, пәйгамбәргә теләсә нәрсәләр әйтү, алар үзләре дә бик беләләр. Мухаммадка зыян тигезеп булмый. Һәм исламга да зыян тигезеп булмый, чөнки ислам бит ул зат түгел. Ул ислам һәрвакытта бөек булды һәм бөек булачак. Ләкин нәрсә телиләр соң ул кәферләр? Нәрсә телиләр соң менә бу сурәтләр белән? Алар телиләр мөселманнарны котыртырга һәм торгызырга һәм шулай итеп мөселманнар белән уйнарга телиләр. Әмма ни кызганыч, мөселманнар наданлыклары сәбәпле кәферләрнең уены белән уйный башладылар. Кәферләр тегеләрне котырта, ә болар котырыналар да һәм инде шушындый ямьсез хәлләргә төшәләр. Биналарны яндыралар, урам тутырып плакатлар күтәреп чыгалар һәм башка-башка ярамаган, Аллаһ динендә тыелган эшләрне эшлиләр. Аннары кәферләр бармак төртеп әйтәләр, әнә, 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 күрдегезме мөселманнар кемнәр? Мөселманнар нишлиләр? Мөселманнар үтерүчеләр, мөселманнар варварлар, мөселманнар яндыручылар, мөселманнар фәлән-фәләннәр. Һәм шулай итеп мөселман сәбәп бирә кәферләргә ислам диненнән көлергә. Бу килеп чыган нәрсәдән? Бу килеп чыган мөселманнар диннәрен белмиләр. Әйе, аларда пәйгамбәребезне ярату бар. Алар бик каты яраталар. Аларның гыйры бар, көнләшү бар пәйгамбәребезнең хакына. Ләкин бу золымлыкка золымлык белән җавап кайтарырга кирәк түгел. Начарлыкка начарлык белән җавап кайтарырга кирәк түгел, бәлкем начарлыкка хаклык белән җавап кайтарырга кирәк. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вал акибату лил муттакин. Ва ла удвана илля аля залимин. Саллаллаһу аля нәбиина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Әйе, кардәшләрем, золымлыкка золымлык белән җавап кайтарырга кирәк түгел. Бу Аллаһның юлы түгел һәм бу пәйгамбәребезнең юлы түгел. Әмма начарлыкка без каршы торырга тиешбез хикмәтле сүзләр белән, дәлилле булган Аллаһның аятләре белән, пәйгамбәребезнең сүзләре белән һәм бик күркәм булган күркәм рәвештә булган бәхәсләшү белән, ничек Аллаһ Тәгалә безгә моны өйрәтә. Һәм белегез, әгәр дә кеше шушылай иттереп хаклыкны яклый икән, батыллыкка шушылай иттереп хикмәт белән, дәлилләр белән каршы чыга икән, Аллаһ Тәгалә үзенең диненә ярдәм бирәчәк һәм батылны юкка чыгарачак. Әллә ишетмәдегезме Аллаһның аятен, Аллаһ Тәгалә әйтә, Бәл накзифу бил хакки аләл батил, фәядмагуху фәизә һуә заһик. Бәлкем, хаклык белән без батылны җимерәбез. Бәлкем, ди Карагыз, Аллаһ Тәгалә хәбәр бирә. Бәлкем, без хаклык белән, кайчан мөселманнар хаклык сөйлиләр икән, кайчан мөселманнар дәлилләп, кешеләргә аңлаталар икән, хикмәт белән, хикмәтле сүзләр белән, матур булган бәхәсләр белән кешеләргә җиткерәләр икән һәм хаклык кешеләргә барып җитә икән, менә Аллаһ Тәгалә әйтә, без хаклык белән, шушы хәерле сүзләр белән батылны юкка чыгарабыз. Чынлыкта батыл һәрвакытта китеп баручы булды. Икенче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул җа'ал хак ва захакал батил, иннал батила кана захука." Әйт, и Аллаһның илчесе, менә хаклык килде һәм бозыклык, батыл юкка чыкты. Шушылай торып батыл әйбер, бозыклык әйбер һәрвакытта юкка чыга торган булды. Әйе, кардәшләрем, менә шушылай торып Аллаһ Тәгалә өйрәтә безгә. Өйрәтә начарлыкка начарлык белән җавап кайтарырга кирәк түгел, ә начарлыкка яхшылык белән җавап кайтарырга кирәк. Ничек Аллаһ Тәгалә моны безгә өйрәтә. Һәм Аллаһ Тәгалә безне икенче аятында тагы кисәтеп әйтә: "Ула яҗриманнакум шанау каумин аля алла та'дилу, i'дилу һу акрабу литтаква". Эй, иман китерүче бәндәләр, сезгә бер кавымның начарлыклары, бер кавымның бозыклыклары сезне этәрмәсен, сез гаделсез эшләр эшләүгә. Карагыз, Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә? Әгәр дә бу кәферләр, мунафиклар, мөшрикләр ниндидер начарлык эшлиләр икән, бозыклык кылалар икән, сезне дә этәрмәсен, аларга җавап кайтарам дип, сез дә гаделсез рәвештә начар эшләр белән аларга җавап кайтаруны кайтармагыз дип Аллаһ Тәгалә әйтә. И'дилу, гадел булыгыз ди. Гадел сүз сөйләгез. Пәйгамбәребез кушкан эшләгез. Аллаһ Тәгалә әмер иткән эшләгез. Һуа акрабу литтаква, менә бу, менә бу инде таквалыкка якынрак. Аллаһ Тәгалә кисәтә безне. Әгәр сезгә таш белән ыргыталар икән, сез таш белән ыргытмагыз. Җавап кайтармагыз начарлыкка начарлык белән. Бәлкем начарлыкка җавап кайтарыгыз яхшылык белән. Һәм шулай иттереп Аллаһ Тәгалә безгә гыйлем бирсен, ризыкландырсын. Һәм мөселман кешегә, әлбәттә, мөселман кешегә ул белергә тиеш үзенең динен һәм белергә тиеш кәферләр нәрсә телисең бу эшләре белән. Нәрсә телисең бу эшләре белән кәферләр? Һәм шулай иттереп мөселман кеше хикмәтле булырга тиеш, аңларга тиеш. Һәм кәферләрнең уеннарында уйнарга тиеш түгел. Күпме уйната инде мөселманнарны бу кәферләр? Яһүдләр, кәферләр, мөшрикләр, мөселманнар белән уйныйлар да һәм читтән генә көлеп утыралар. Ничек мөселманнар бер-берсен үтерәләр? Бу дәүләттә революция бара, бу дәүләттә хакимияткә каршы таг күтәрәләр, бу җирдә тагы шушылай, тагы шулай һәм шулай итеп мөселманнар белән һаман уйныйлар да уйныйлар. Ни кызганыч, мөселман уйналла. Курчак театрында булган шикелле, курчак шикелле Ит шикелле менә пушечное мясо диләр бит әле. Менә шушындый хәлдә хәзер мөселманнар. Ул ник шушындый дәрәҗәгә барып җиткән мөселман динен белми. Кәферләрнең максатын да белми. Кәферләр шуны телиләр, менә нәкъ шушыны телиләр. Сез эшләгән эшне телиләр. Алар телиләр, сезнең дәүләтегездә тәртип булмасын, революция булсын, кан булсын, кан үтереш булсын. Бер-берегезне үтерүегезне тели, бер-берегезнең талашуыгызны тели. Сезгә урамга чыгып демонстрацияләр ясауны тели, менә шушындый әйберне тели. Ул теләми сезне Аллаһ хөкеме белән хөкем кылуны, бәлкем тели үзләренең хөкемнәре белән хөкем кылуны. Һәм алар бер кайчан да туктамаячаклар. И мөселманнар сездән туктамаячаклар, хәтта алар эшләгәнче. Менә алар шикелле булсагыз, менә шул вакытта гына Алар сездән тукталачаклар, ничек Аллаһ Тәгалә әйтә, "Валан тарда анка аль-яхуду ван-насара хатта таттабиа миллатахум." Яһүдләр һәм насаралар синнән беркайчан да риза булмаячаклар, хәтта син аларның диненә ияргәнче. Әйе, кардәшләрем, менә моны без өйрәник, белик һәм аларның уеннарында уйнамыйк. Әйе, без пәйгамбәребезне яратабыз һәм безгә фарыз булып тора һәрбер мөселманга Һәрбер мөселман иргә һәм һәрбер мөселман хатын-кызга пәйгамбәребезнең дәрәҗәсен саклауга һәм ничек сакланыла ул, кардәшләрем? Ул сакланыла хөҗҗәт белән, дәлилләр белән, гыйлем белән. Гыйлем җитми икән, гыйлем өйрән. Карик галимнәргә. Галимнәр китап-китап язалар пәйгамбәребезне яклау белән. Галимнәр китап-китап язалар пәйгамбәребез сөннәтен, пәйгамбәребезнең сөннәтен яклау белән, динен саклау белән, бидатчыларга көрәшү белән. Шуңа да Шәйх Ислам ибн Таймия рахимулла әйтә, һәм башка имамнар әйтәләр, бидатчыларга каршы көрәшү ул җихадтан да, кәферләр белән кылыч белән сугышканга караганда да аның әҗер савабы күбрәк. Әлбәттә, бидатчылар белән сугышканда син кылыч белән сугышмыйсың. Алар белән син көрәшәсең дәлилләр белән, пәйгамбәрнең сүзләре белән, гыйлем белән. Менә бу хәл син шулай иттереп пәйгамбәребез динен яклыйсың, пәйгамбәребезнең дәрәҗәсен яклыйсың. Һәм инде Аллаһ Тәгалә безгә ризыкландырсын шушындый көрәшүдә катнашуны. Аллаһ Тәгалә инде безгә гыйлем бирсен. Аллаһ Тәгалә безгә динне аңларга фәһем бирсен. Ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Мән юридиллаһу бихи хайран юфаккиху фид-дин. Әгәр Аллаһ Тәгалә берәр затка хәерлек тели икән, Аллаһ Тәгалә аның үзен динен аңлатачак. Әгәр Аллаһ Тәгалә берәрсенә яхшылык тели икән, Аллаһ Тәгалә аңа динне өйрәтәчәк, динне аңлаячак. Шуның капма-каршысы, әгәр дә Аллаһ Тәгалә берәрсенә яхшылык теләми икән, начарлык тели икән, Аллаһ Тәгалә аңа динне аңлатмаячак. Аллаһ Тәгалә аңа дөрес динне аңлатмаячак һәм ул шулай итеп адашып йөриячәк. Инде мондый афәтләрдән сакланыйк һәм һәрвакытта сорыйк, Раббым Аллаһым, безгә гыйлем бир, безгә динеңне аңларга дөрес фәһем бир һәм инде, Раббым Аллаһым, безне туры юлдан, хак юлдан, пәйгамбәребез юлдан адаштырма һәм безнең кимчелекләребезне, кылган гөнаһларыбызны гафу кыл, безне үзең рәхмәтенә керт, безне үзең рәхмәтенә кертеп, пәйгамбәребезнең суын эчәргә насыйп әйлә, пәйгамбәребезне шунда очратырга Раббым Аллаһым безгә насыйп әйлә. Син бит Раббым Аллаһым бөтен эшкә дә көчең җитүче. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Гуфраника Раббана ва иләйкәл масир. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар.